Мәгъүбә Сатланова 1912 елның 15 июлендә Уфа губернасының Бәләбәй шәһәрендә татар гаиләсендә дөньяга килә. Аның чын фамилиясе Рахманқулова. Әтисе Хөсәйн һәм бабасы сәүдәгәрләр була. Шуңа күрә эзәрлекләүләрдән качып 1920 еллар ахырында гаилә Урта Азия киңлекләрендә сыйнырга ниятли. Балачагы Кырыс гражданнар сугышы елларына, Идел буенда ачлык, котырынган чорга туры килгән Мәгъүбә кичкенәдән үк тәвәккәл холыклы булып үсә. 1924-1929 елларда Бәләбәйдәге татар-башкорт мәктәбендә укый. Яшь үсмер чагында ук ул учучы булырга карар кыла. Бер вакыт Бәләбәй читенә самолет төшеп утыра. Беренче караштан уянган мәхәббәт сыман шул чак кызның күңеле түрендә хыял кабына. Автомобильдә чит ят нәрсә булып тоелган заманда ул учучыга бензинлы бидоннар алып килергә булыша һәм канатлы гаҗәеп машинага карап таң кала. Ташкентка күченеп килгәч, Мәгъүбә Урта Азия дәүләт университетының медицина факультетына укырга керә. Әмма чыгышы гади халыктан түгел дип, аны уку йортыннан чыгаралар. Нәкъ менә шул вакытта Мәгъүбә әтисенең исемен бер кадәр үзгәртеп, туганнары фамилиясын алырга мәҗбүр була һәм шул рәвешчә Мәгъүбә Гусейновна Сыртланова булып китә. Ул телеграфист хезмәтен башкара, фабрикада эшли һәм һаман да күк хакында уйлана. Кыз Төркмәнстан авиамаршрутлары өчен утырту мәйданчыклары эзләү белән шөгыльләнүче техник эзләнүчеләр курсларына керә һәм шулай итеп хыялына якыная. 1930 еллар башында ул Урта Азия гражданнар һава флоты идарәсе хезмәткәре булып эшли. 1932 елда ведомство тарафыннан үзен Балашовада ачылган 3-нче берләштерелгән пилотлар һәм авиатехниклар мәктәбенә җибәрүләренә ирешә. Анда иң яхшы курсантларның берсе була. Әмма Мәгъүбә белән тәкъдир яман кылана. Булачак хәрби учучылар иратлар өчен урыннарны бушатып, барлык кызларны да укудан алалар. 1935 елда Мәгъүбә Сатланова Тбилисига китә. Анда авиаремонт остаханәләрендә эшли. Параллель рәвештә аэроклубны һәм 1941 елда Грузия ССРның үзәк планер мәктәбен тәмамлый. 1941 елның июлендә Тбилиси шәһәре хәрби комиссариаты Мәгъүбәне Кызыл армия сафларына чакыра. Әмма хәрби частькә аны 1942 елның декабрендә генә җибәрәләр. Моның өчен хәрби авиация мәктәбе инструкторы кече лейтенант Сыртланова тәвәккәл адымга бара. 4-нче һава армиясе командующие Константин Вершинин белән очрашуга ирешә һәм генералны аны фронтка җибәрү мөһимлегенә инандыра. 4-нче һава армиясенең 46-нчы Тамань гвардия хатын-кызлар төнге бомбардировщиклар авиация полкының эскадрилья командиры урынбасары гвардия өлкән лейтенанты Мәгъүбә Сыртланова Төньяк Кавказда, Тамань ярым утравында, Кырымда, Белоруссиядә, Польшада һәм Германиядә сугыша. Аның По-2 самолетындагы соңгы очышы 1945 елның 2 майында була. Казан Кремлендәге Бөек Ватан сугышы музей мемориалына килгәч, Германия туристлары рус фанер экспозицияләрен һәм төн пәриләре портретларын күрсәтүләрен сорыйлар. Аларны У-2, По-2 самолетлары һәм шул самолетларда очкан хатын-кызлар кызыксындыра. Төнлә тын гына очып, төгәл рәвештә бомбага тотарга сәләтле киштәле очкычлар Германия армиясендә булмаган диләр. Бәреп төшерелгән шундый бер самолет өчен тимер хач биргәннәр. Немецлар 46-нчы Тамань авиация хатын-кызлар полкы очучыларын батырлыклары һәм фанатлыклары өчен пәриләр дип атаганнар. Алар төнлә һөҗүм иткәннәр. Бәреп төшерелгән очракта әсирлеккә бирелмәгәннәр. Янган самолетлар белән бергә һәлак булганнар. Дошман солдатлары якынайганда аяк асларына яндыргыч бомбалар ташлаганнар. 25 меңгә якын сугышчан очыш ясалган. Шуларның 780-е Мәгъүбә Сыртланова исәбендә.
дошман позицияләрендә ул 190 тонна бомба ташлаган. Батырлыклары өчен Мәгъүбә Сыртланова 2 кызыл байрак, 2нче дәрәҗә ватан сугышы һәм кызыл йолдыз орденнары, медальләр белән бүләкләнә. 1946 елның 15 майында аңа Ленин ордены һәм алтын йолдыз медале тапшырылып, Советлар Союзы герое исеме бирелә. 1951-1962 елларда Советлар Союзы герое электроприбор заводында контролер булып эшли. Күп көчен һәм вакытын җәмәгать эшенә бирә, яшьләр белән очраша. Казан укучылары алдында, бигрәк тә 52нче мәктәптә хәзер ул гимназия чыгышлар ясый. Әлеге мәктәптә Советлар Союзы герое Мәгъүбә Хөсәен кызы Сыртланова исемендәге музей ачылды. Анда пыяла астында шушының шлемы, комбинезоны, парашюты һәм башка шәхси әйберләре саклана. 1971 елның 1 октябрендә Мәгъүбә Сыртланова вафат була. Ул Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында җирләнә. Мәгъүбә Сыртланова исемен кадерләп, хәтердә саклыйлар һәм хөрмәтлиләр. Аның исеме белән Казандагы һәм Бәләбәйдәге урамнар һәм мәктәпләр аталды. Казанда, Актүбәдә, Башкортстандагы Бәләбәй, Благовещенск шәһәрләрендә, Кырымдагы Белогорск шәһәрендә геройга һәйкәлләр, бюстлар куелды һәм истәлекле такталар урнаштырылды. Мәгъүбә Хөсәен кызы Сыртланованы Татарстанда һәм Башкортстанда үз каһарманнары дип исәплиләр. Ул 2 республика эчендә Советлар Союзы герое исеменә лаек булган бердән-бер хатын кыз.